Ярдәм алып баручы мөслим егетләре Әтилулла Илшат һәм Рүзел Фәрраховлар, Рушат Рөстәмов, Алмаз Исанбаев һәм Җәлил Азнакайдан булган вәкилләр Донецк, Луганск, Запорожье, Херсон юнәлешләренә барырга ниятләп юлга кузгалдылар. Берничә машина, 2 тонна су, бик күп медикаментлар, 34 саклану сеткасы, төрле ашамлыклар, гомумән егетләр сораган һәм аларга бүген бик мөһим кирәкле булган әйберләр озатылды. Biz инде 2 ай дәвамында шушында төрле халык китергән бөтен әйберне җыйдык. Безнең егетләребезгә ярдәм кулы сузарга бөтен авыл халкы дип әйтим атлыгып тора. Безнең районның һәрбер авыл җирлегеннән дә монда ярдәм китерделәр. Ярдәм йөгендә Минзәлә, Азнакай, Актаныш, Сарман, Җәлил, Лениногорск районнарыннан булган егетләргә дә адресланган ярдәмнәр бар. Хәтта Башкортстаннан да исемле посылкалар китергәннәр. Начали помогать нашим ребятам уже с начала специальной военной операции. Начальная помощь была у нас изготовление окопных свечей. То есть на данный момент имеем 1 цех в Мензелинске и 2 цеха в Казани. Отправляем практически с каждых городов Татарстана, откуда в первую очередь машина едет, оттуда и отправляем. Мәлләтамак авылы мәдәният йортына җыелган әйберләрне төргәкләүдә һәм машиналарга тияүдә Мөслим һәм күрше-тирә район волонтерлары, Мөслим районы җитәкчелеге һәм җәмәгатьчелеге катнашты. Бүген һәрберебез илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын дигән теләк белән яши. Илдәге хәлгә битараф булмаган һәр район кешесе җиңүгә үз өлешен кертәләр. Иң мөһиме, безнең ярдәм егетләргә барып җитсен дә, алар җиңү белән әйләнеп кайтсыннар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.